Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучылар. Сезнең хатлардан төзелеп эшләнгән чын күңелдән музыкаль котлаулар программасын башлыйбыз. Тәүге котлау хатыбыз Олы Ялан авылына юл ала. Татарстан Республикасының Иске Әлим авылында туып үскән. Бүгенге көндә Илеш районының Олы Ялан авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле әтиебез, дәү әтиебез Данил Муллаян улы Хановны ихлас күңелдән ямьле кышлар алып килгән күркәм 70 яшьлек олы юбилей белән ихлас күңелдән кайнар котлыйбыз. Безнең кадерлебезнең бар гомере тынгысыз хезмәттә үтте. Илебезне икмәкле, сөтле, майлы итүгә бар гомерен булмышын багышлады. 41 ел тракторист булып эшләде. Җәен, кышын, язын, көзен руль артында булды. Нинди генә эш булмасын, җаны тәне белән тырышып башкарды. Әнибез Рәмзия Әхмәдвали кызы белән матур тормыш корып, безне 6 баланы, 5 кыз, 1 малайны яхшы итеп тәрбияләп үстереп, олы тормыш юлына чыгардылар. Кызганычка каршы, әнибезнең якты дөньяны ташлап китүенә дә 19 ел гомер үтте. Ничек кенә авыр булмасын, әтиебез алга таба яшәргә үзендә көч тапты. Безне дә авырлыклар алдында сыгылмаска, тик алга атлап, көчле рухлы, ныклы булырга өйрәтте. Әтиебез әле күз тимәсен, егетләр кебек дип әйтсәк тә ялгыш булмас. Бер нигә зарланмый, тормышның матурлыгын күрә белеп, ямен тәмен тыеп яши. Аллага шөкер. Кадерле кешебез, бердән-беребез. Син һәр вакыт безгә өлге, яшәү үрнәге булдың. Матур юбилең белән котлап, сиңа тагын да имәннәрдәй ныклы тазалык телибез. Күңелең шулай һәрчак күтәренке булсын. Тормышны яратып янган күзләреңнең нуры бер качан да сүнмәсен. Алдагы гомерең киң ризыклы, бәхетле, озын булсын. Безнең белән оллайган көннәреңне исәнлектә, саулыкта, җан һәм тән сәламәтлегендә каршы алырга насыйп булсын. Рәхмәт сиңа, кадерле әтиебез, безнең хакка кылган барлык игелек, изгелекләрең өчендә. Аларның һәммәсе дә үзеңә Худайның мең рәхмәтләре булып әйләнеп кайтсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле синдәй кеше булганга яныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше тирә, дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, борчуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып егылмыйсың. Биргәнне шөкер кылып, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык, бәхеткә толып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эче. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен әткәй кешең. Бүген синең 70 яшең, ә син һаман яшь әле, кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшәле. Иң матур теләкләр белән балаларың, кияүләрең, киленең һәм оныкларың. Хөрмәтле Данил Муллаян улы, якты гомер бәйрәмегез, 70 яшьлек гүзәл юбилейгыз котлы булсын. Бүген сез җир йөзендәге иң кадерле кешеләрегез, газиз балаларыгыздан йөрәк түреннән чыккан ихлас теләк, рәхмәт сүзләрен ишеттегез. Киләчәк көннәрегездә дә балалар кадер хөрмәтендә, шатлыгында үтсен. Туар таңнарыгыз нурлы, имин булсын, тормышыгыз якты мизгелләргә бай булсын. Юбилейгыз котлы булсын.
тидермәдең, әтиле булып үскәнегә кыенлыклар күрмәдең. Yoqlashim bor, saqlashim bor, tәрәзәбезнең утын. Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туганы яратам. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Авырлыксыз үссеннәр дип, без дип янды йөрәгең. Иртә таңнан караңгыга, без дип талды беләгең. Yoqlashim bor, saqlashim bor, tәрәзәбезнең утын. Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туганы яратам. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Ышанышым син дидең, озатып зур юлларга, өметеңне вакылавымнан салам моңлы җырларга. Yoqlashim bor, saqlashim bor, tәрәзәбезнең утын. Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туган йортым. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Yoqlashim bor, saqlashim bor, tәрәзәбезнең утын. Кайтыр юллар өзек түгел, әтиле туганы яратам. Бәйрәмеңдә иң зур бүләк, җыр алып кайтып барам. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Сине котлап, сине зурлап, синең кадерле балаң. Синең кадерле